Казанымда күн кичке авышты. Римма Ибрагимова җырлый. Без балачакта Римма Ибрагимова белән Вафира Гыйззәтуллинаны ничектер буты идек. Ул вакытта җырчылар килгәч, бөтен кибетләрдә, райпаларда йөриләр иде. Чөнки кибетнең үзендә прилавкаларда әйбер юк, яхшы әйберләр. Барсы да прилавкада, аста, я булмаса райпоның складында. Бер шулай районда мин бер кибеттә Вафира Гыйззәтуллинаны күрдем. О, Римма Ибрагимова керде диләр. Вафира пәйтә мәрхүм. Бу тамагыз инде. Римманың чәче узын, минем чәчем кыска ди. Шул әйбер исемә төште менә бүген. Икесенең дә шундый яшь, матур чаклары иде ул минем. Балачагым дип әйтә алмыйм, үсмер чагымда. Сабырлык һәммәбезгә кирәк. Балаларга да сабырлык кирәк. Гаиләдә кирәк сабырлык. Илләр арасында кирәк сабырлык. Сабыр булмасаң, минут эчендә бөтен әйберең челпәрәмә килергә мөмкин. Сабырлык кирәк.